sözler izlep durmadım. Kullarım tutup gözüne korar. Söze bulmagan bir jır jırladım. Jırlagan ileğin acayip bir jan. Gözüme qarab kullarım tutar. Ul şunday nazlı tılsımlı iken. Yüreğim aldı şul jırna. Hatırlı minni Kirek bulmadı bir nindi sözler. Kulağım kulak жылама kıştalar. Yürekler tepti Söyleşti gözler. Söyleşti. Selam dostlar. Эфирда Кунак Бит Шоу Студияда Ринат Галескер. һәм, әлбәттә, Венера Аитова. Бүгінгі студиябыз қонақлары теләсә қайсы жырны, теләсә қайсы стильдә башқарырга сәләтле. Һәм инде җир шарының төрле почмакларында миллионлаган тамашачыларны үзебезнең милли моңнарыбызга гашыйк иттерүчеләр дә нәкъ менә алар. Аларны инде тамашачылар күрүгә үк аңлап алдылар. Кемнәр икәнен бик яхшы беләләр. Шулай да исемнәрен искә төшереп узыйк әле. Эльза Заири, Илүсә Хуҗина, Айгөл Гардисламова, Артур Исламов Алмаз Хусаинов. һәм Рамил Мурадымов. Егетләр, кызлар, сезнең белән сөйләшеп сүз бетми. Теләсә кайсы темага керсәң дә, фәлсәфи темаларга да, профессиональ темаларга теләсә кайсына сөйләшеп була. Әмма иң элек шуннан башлыйк әле. Менә сез шуны сизәсез микән, дуслар? Хәзерге вакытта музыка сәнгатендә ниндидер яңарыш чоры килгән кебек, ниндидер үзенә күрә ренессанс дип атыйкмы инде без аныймы? Гомумән буыннар алмашынуы күзәтелә. Сез үзегез моны сизәсезме? Менә шул сораудан башлыйм әле. Кайсыгыз җавап бирсәгез дә була? Шундыктан да бүгенге көндә музыка дәрьясы, музыка дөньясы ул бик тә зурайды, бик тә күп стильләр, бик тә күп жанрлар барлыкка килде. Инде яңа буын килә тора һәм музыка үзгәрә тора. Бу шундыктан да безнең иҗатыбызда да һәм гомумән яңа килгән буын иҗатында да әлбәттә сизелә. Һәм инде үзебезнең иҗатыбызны да инде яңа трендларга игътибар итеп, аларны күзәтеп, ниндидер яңалык кертергә тырышабыз гел. Бу минемчә инде әлбәттә интернет белән бәйле. Хәзерге көндә син кайда булсаң да төрле юнәлештәге музыканы интернетта таба аласың, ясый аласың, нинди телдә теләсәң дә. Шулай ук мәсәлән, татар телендә R&B, рэп һәм башка рок мәсәлән, яңалык түгел, бүгенге көн музыкасы. Әлбәттә, операда шулай ук академик музыкада ниндидер яңа чор үтә, яңа музыка туа. Ул беренчедән заманча булырга тиеш, икенчедән ул шулай ук академик та булуы бик мөһим. Менә бүгенге көн яшь композиторларыбыз да шуның өстендә эшли. Инде безгә башкаручыларга шушы яңа трендларны шулай ук истә тотып, башкарырга, тамашачыга җиткерү бик мөһим. Шуның өчен дә тамашачыга бүгенге көндә бик тә күп мөмкинчелек үзенең яраткан музыкасын үзенең колагына нинди музыка ятышлы санарга бик тә күп шундый вариантлар бирелә. Сез үзегез менә музыкаль аренадагы төп вакыйгаларның геройлары булуыгызны аңлап өлгердегезме инде? Миссияны, җаваплылыкны тоясызмы үзегездә? Гомумән сизәсезме, менә хәзерге вакытта инде тарихи вакыйгаларның шушы төп геройлары булуыгызны сизәсезме? Белмим, Венера, без бит аның турында уйламыйбыз да. Без бит чыгабыз, җырлыйбыз, иҗат итәбез, гел сәхнәдә, гел кеше өчен ниндидер хисләр, ниндидер уйлар уйландырабыз, бәлки. Бәлки мәсәлән бер 50 ел узгач,
70 ел узгач, кара әле без бит Аның шундый турында. зур эш эшләгәнбез икән дип уйланырбыз, шулай да. ләкин хәзерге моментта әлбәттә без эшебезне 100% эшләргә тырышабыз. Илюся 70 ел узгач, 80 елгач дип тора, максатлары бик зур икән, әйеме, Илюся? Операны әйтегәйме, Кавый Сәрвәр үткәннән соң да әйме без менә очрашып, сөйләшеп утырдык. Нинди эш эшләгәнбез икәнбез, ничек эшләгәнбез икәнбез бу әйберне дип инде. Менә шулай барыбер ниндидер выводлар чыгарып утырабыз бит инде. Ну, әлбәттә ул аннары гына күренә инде. Һәрбер эшләгән кешенең процесс вакытында ул күрми, ничектер уйламыйсың да аның турында, әлбәттә, Biz бүгінгі күндә бик тә кызыклы шөгыль итек шундый. Без укыганда менә шундый бер ул вакыты белән була торган, кабатлана торган вакыйгадыр инде. Шундый бер буын килә. Шундый бер буын килә һәм инде менә шу бөтенебездә бер буында шушы чорда без туганда гына туды яңа спектакльләр, яңа жанрлар барлыкка килде. Ул әлбәттә бит безнең татарларыбызның татарлыкның тарихын эшли, без бит үзебезчә үзгәртәбез дигән кебек. Яңа сулыш китерәбез Бергә иҗат итәбез. Татар музыкасына. Һәм инде менә иң беренче күпчелегебез иң беренче башкаручылар булып торабыз. Менә язылган әсәрләрнең дә, әйтәк, оперларны алсак, мин үземә килсәм, нинди генә опера язылмады менә, мин иҗатында гына, мин һәрберсендә дә беренче башкаручы булып торам. 50 ел үткәчтән соң Илюся әйтмешләй, Википедия язылачак. Беренче башкаручысы Артур Исламов. Рамил әфәнде, сездә җаваплылык хисе никадәр көчле? Мин коллегалар белән килешәм. Хәзерге вакытта мин хормейстер ягыннан әйтеп китәсем киләме. Безнең опера театрында яңа фестиваль. Барлыкка килде үзгәреш җиле. Без күбесе монда беренче чыгыш ясадык ул фестивальдә. Аманда шул фестивальдә дә беренче чыгыш ясаучылар алар. Аманда фестиваль бара. 2020 елда 5-нче фестиваль кысаларында безнең сәхнәдә театр опера сәхнәсендә беренче тапкыр Илмир Низамовның Алтын Казан мюзиклы куелды. Анда мин хормейстер идем, һәм мин башкаручы идем, җырчы булып инде. Артур һәм башка коллегаларым төп рольләр башкардылар. Бу яңа юнәлеш мәдәнияттә минемчә академик вокалдан китеп эстрада җырлатырга куштылар. Бу артист, хор артистлары өчен бик авыр юнәлеш иде. Монда чыннан да җыр сәнгате генә түгел бит, мюзикл булгач ул төрле яклап сезнең өчен дә супер эксперимент дип әйтергә буладыр, шулай бит? Әлбәттә инде. Бу Әлбәттә яңалык булды. Мөмкинме бер соравым бар минем. Мәсәлән, шушы югары сәнгатьне күздә тотып сөйләшсәк, кичкенә вакытта, балачакта, мәсәлән, мондый юнәлештәге музыка бик җиңел кабул ителми, авырдан бара, әле аны үсә төшкәч, мәсәлән, үзеңне аңлый башлагач та тыңларга шактый кыен шикелле, мәсәлән, шәхсән миңа. Венера хатының да шундый бер сүзләрен ишеткән бар интервью вакытында. Мин кичкенә вакытта радиодан академ тавышны ишетсәм, сүндереп куя идем радиолышны дигән сүзләре бар. Менә үзем үскәч инде шушы өлкәгә килеп кирдем, шаккаткыч хәл булды дип. Сез үзегез менә балачакта ничек кабул иттегез бу музыканы һәм инде көткән идегезме киләчәктә менә шушындый юнәлештә иҗат итәчәгезне? Мин шәхсән үземнән әйтә алам. Минем өчен гомумән мин бәләкәй чактан телевизордан һәр вакыт эстрада түгел, ә менә академик җырчыларны бик яратып тыңлый идем. Ул инде менә безнең легендар Хайдар Бейгичев, Зилә Соңгатуллина, инде киләчәктә минем укытучым, остазым булган Клара Хайретдинова тавышларын мин бик яратып тыңлый идем. Һәм минемчә алар миңа шушы академик музыкага мәхәббәт тудыручылар. Ул бит башкаручыдан бик күп тора. Һәм шуңа күрә аларның тембрлары аша, аларның тавышлары аша мин шушы музыкага килдем, минемчә. Белесезме, мин пародия ясадым аларга. Миңа шундый көлке иде алар. Шундый күлмәкләр киеп, ниләр теге прическалар ясап, гел уртага басадырым. О, любви, как у пташки крылья дип җырлыйдырым. Шундый, менә шундый көлке һәм инде
Күлкіден башлаган эш. Истәлекләр. Шундый 7 елга алып килгән. Алмаз Мин бәләкәй чактан халык җырлары җырлап үстем. Башкортстан бит инде ул халык җырлары, Буранбай, Эскадрон, бик көчле авыр халык җырлары. Ул арияларга җитәрлек җырлар. Шул инде мин гел халык җырларын һәм инде колледжга кергәч бит инде ул ариялар җырлый башладым. Миңа бик ошый торган иде. Табигый булды синең өчен бу Әйе, процесс. минем өчен бу халык җырларын җырлап, хәзер инде ариялар җырлап, халык җырларын җырлап, хәзер инде эстрадага күчеп, ул бөтен теге алып барам. Ничек әйтергә? Синең полкаңа. Монда син бер, теге ике, опыт инде ул. Тәҗрибә. Мына кызыклы хәл, без бит инде ул җирдә үскән балалар, кичкенәдән безнең куямыз инде опера. Гомумән, операның нәрсә икәнен дә безнең әле күз алдына китермәдек. Мин бердән-бер тыңлаган татар җырчы Хайдар Бигичевнең «Китмә сандугач» дигән кассетасы сатуга чыккан ел вакытта. Рөстәм Яхин романслары. Мин гашыйк булып бу романсларга көне-төне тыңлыйдым әсәрләрне. Аннан соң Илхам Шакиров җырларын әлбәттә. Инде классик музыкага килсәк, опера жанрына килсәк, ул әкренләп инде аңа бик әзер булырга кирәк. Кичкенә баладаны инде операга кинәт кенә ыргытып, менә син шуны җырлыйсың дип, әлбәттә алай булмый. Моның өчен әкренләп үсергә кирәк. Үзеңне үстергә кирәк, акылыңны үстергә кирәк. Үзең җырлыйсың икән, әлбәттә техник яктан син ул авыр партияларны башкару өчен дөрес вокал мәктәбе кирәк. Һәм әкренләп шушы жанрга килеп, без инде уку йортында, югары уку йортында, консерваториядә тулысынча инде әлбәттә танышып, бу жанрга кирип киттек. Бу жанр нәрсәсе белән безне үзенә шулай тартты. Монда беренче чираттан театр, драма театры бара. Һәм инде мин әйтәм, опера нәрсә ул? Драма театрын композитор белән либретистның бергә иҗат иткән шушы музыкаль әсәрен драма театры башкарган кебек итеп, музыка җырлау ысулы белән шушы театрны башкару. Инде без әгәр драма театрына йөрсәк, яраткан театр карага анда драма бара, операда булар барсы бергә. Монда драма да бар, монда матур итеп җырлыйлар да, матур җырлар да, ариялар да бар, һәм биюләр да бар, оркестр да бар, барсы да бер җирдә. Шуның өчен инде әлбәттә моннан да идеальрак жанр юктыр. Тик җиңел Совершеннырак дип әйтергә кирәк. Җиңел юл эзләүчеләр өчен түгел инде Артур. Юк, берничек тә җиңел өчен түгел. Чөнки инде җиңел була алмый торгандыр, чөнки татар халкында ма кадәр булмаган яңа стиль уйлап чыгарган Артур Исламовка алканат музыкасын әйтәм инде. Инде бик тә кыюлык кирәк булгандыр ул вакытта. Булмаган әйберне уйлап чыгарып, халыкка тәкъдим итәргә. Шуның өчен мин үземне инде җиңел юл эзләүчеләрдән түгел, гел шушындый инде дә булса халкыма, инде минем Яңалык. тамашачыма гел дә булса инде бер яңа музыка, яңа да булса инде яңа әсәр тәкъдим итәргә, менә шундый минем миссиям. Минем миссиям. Оның чыннан да миссия дип әйтәсе килә. Минем миссиям менә шу яшәгән Аны бит вариант. аңлау да кирәк. Шулай бит кайбер кеше аны эшли, аңламыйча да эшләргә мөмкин. Менә автомат рәвештә. Шулай шул дәрәҗәдә төптән уйлап эшләүчеләр шаккатка чыннан да. Мен инде үзем турында әйтеп китәсе килә. Авылга кайткачтан бәләкәйдән каникулга әбиләр белән телевизор карап утырганда бергә карый идек инде менә шундый олы шәхесләрне, шулай итеп өйрәнә идем, шулай итеп тыңлап, уже нигә килеп, классик әсәрләргә инде мин күбрәк игътибар итә башладым Казанга күченгәч. 2009 елга мин килдем училищега укырга, Аухадиев исемендәге Клара Крамнага. И шуннан соң инде ул миңа өйрәтә башлагачтан гына мин уже төшенә башладым и гашыйк булдым. Аннары инде консерваторияга кергәч инде анда уже төптәнрәк уже эшли башладык. Классик әсәрләрне. Рамил әфәнде, сезнең истәлекләрне диләр. Кичкенә вакытта
культура каналында ахыры гел опера күрсәтәләр иде, паяцы дигән. Мин аптырап карыйдым, ничек бу чыгып кышкыра, нәрсә кышкыра. Ник кычкыра? Әлбәттә мин белмим, мин ничектер яратып бетермәдем. Мин тыңлыйдым Айдар Галимовны, әни бик ярата аны тыңларга. Айдар Галимовны, Венера Хатовна бик матур концертына да барган идем мин. Таң кемнәрне, Бегич, вот без шуны тыңлап эстрада, менә теге советская эстрада диләр бит аны. Шуны тыңлап минем хыялым бар иде җырчы булырга. Белмим нигә фортепианога бирделәр мине, бармак сындырырга. Аннары менә Казанга килеп килгәч, укырга кергәч, хор дирижеры бүлегенә җырлый башладык, хор. Училищеда укыганда мин Бербикү дигән исемендәге джаз ансамблендә җырладым. Без аны хәтерлибез. 6 кеше менә шулай ничектер кирип. Бу шулай яңалык иде, бу супер экспериментларның берсе. Синең өчен һәр чагая зәңгәр һава. Синең өчен сәләм сыман карлар ява. Сәләм карлар бар хаятны били хакка. Табигатны сафлык күмәс сине хакка. Тугайлар синең өчен, кырлар тургайлар синең өчен, җир һәм йолдызлар синең өчен, сөюем калсын минем өчен. Туган илем шәһри булган, изге сулай иделәр. Ярларыңны үбә торган, бер дулкының идем мин. Әй иделем, иделкәем, киләсен дә каласым, бер агарып, бер күгәреп, нигә дулкынланасың? Әй булым нурым, бүрләрем, киләсез дә каласым, мәхәббәт ялкыннарында төрле янасың. Ренат, мен тыңлап отырам да, күрәсеңме, шуннан да зур җырчыларның юлы кичкенә вакыттан башлана. Нинди музыка тыңлап үсүләреннән, менә кичкенә генә шундый адымнар кебек, ә ул шәхесне формалаштыра. Хәтта Черниговсканың шундый сүзләре бар бит. Начар музыка булса сүндерегез, начар фильм булса сүндерегез. Ул безне формалаштыра шәхес буларак дип. Безнең инде юкка чыгып торган кунакларыбыз кире безнең яныбызга әйләнеп кайттылар. Аллага шөкер бит әсе килә. Biz бик шатбыз сине сәламләргә тапшырубызда шулай ук. Егетләр, кызлар, без инде өлешчә сөйләшә башладык үзгәреш җиле хакында шулай бит. Менә бу чыннан да татар музыка сәнгатендә бик зур алга китешендер, зур адым кебек, берничә баскычка инде сикереп узган кебек. Без шулай тоябыз аны. Сезнең тормышыгызга бу үзгәреш җиле нинди үзгәрешләр алып килде? Бәлки сез шул ук дөньяда кайнагансыздыр, я булмаса чыннан да ничек менә һәрберегезгә? Яшерин батырын түгел, бу фестивальгә төрлечә карашта булучылар бар, әйеме? Халык арасында шуңа карамастан, менә сезнең фикерегез нинди? Шулай да мен калса, җырчылар өчен бу сөенеч, зур шатлык. Мин дә шулай дип уйлыйм, һәм инде ни дәрәҗәдә менә үзгәреш җиле үзгәртте сезнең тормышыгызны? Гомумән теге кешене, җырчыларны бернинди дә фестивальдә, бернинди дә концертлар үзенең ички дөньясын беренче үзгәртә. Ул әйтергә кирәк, монда үзгәрү нәрсәдә булыр? Татар музыкасында ниндидер әйттем, бүгенге көндә бик тә күп жанрлар барлыкка килде. Үзгәреш җиле шулай ук шушы яңарышларның бер
яңа вакыйгасы. Үзгәреш җир фестивале ул бүгенге көндә опера балет театрының бер зур шушындый елга бер тапкыр була торган матур фестиваленә әйләнеп китте. Зур вакыйга, Зур чыннан вакыйга да әйләнеп моны китте, күп кеше чынлыкта да. көтеп тора. Чөнки безнең танылган җырларыбызны менә шундый яңа яңгырашта ул фестивальдә сез белсәгез һәр елны бөтен дөнья күләмендә танылган музыкантлар киләләр һәр елны. Инде әлбәттә шушы музыкантларның гына да уйнауларын карар өчен, әле жашларны да әйтмим, шушы музыкантларның гына уйнавын, аларның зур профессионаллык дәрәҗәдә итеп безнең татар җырларын башкаруын гына карарга гына да барып була шушы фестивальгә. Инде әлбәттә шушы үзебезнең җырчыларны шушы фестивальдә күрергә һәм инде яңа форматта аларны ишетергә, ул бит инде чынта да чын ачыш һәм чын ачыш ул беренчедән безгә тәҗрибә шушындый зур музыкантлар белән Аралашырга. эшебез белән танышырга һәм алардан инде булса тәҗрибә алырга, алар безнең музыка белән танышалар һәм алар безнең музыкабызны инде Казанда гына түгел алып китеп икенче җирдә инде калган төбәкләргә дә күрсәтә алалар әлбәттә. Мин күпме беләм, безнең анда инде шушы фестивальнең музыкантлары, җитәкчесе музыкаль җитәкчесе Элен Крик, Вадим Элен Крик дигән танылган трубач бөтен дөнья буенча. Ул менә бик тә теләп, бик тә яратып безнең музыканы үзенең ул үзе трубада уйный. Быргысында инде безнең берничә Сәлих Сәйдәшевнең Әдрән диңгез, мәсәлән, һәм инде тагын берничә шушында танылган әсәрләрне үзенең быргысында оркестрга кушылып, һәр елны тәкъдим итәргә тырыша. Һәм каз тәннәре чыгарлык итеп, уланы чыннан да Әлбәттә, ул бик тә музыка итеп уйный. Һәм шуңа менә шушындый вакыйгаларны әлбәттә аны бик тә сөенеп кабул итәргә кирәк минемчә. Әле әйтеп китәргә кирәк, Артур, бу бит әле татар кешеләре түгел. Алар бит гомумән алар төрле милләт милләттән җыелган, анда бит бик күп зур оркестр утыра. Анда бит безнең опера театрының классик оркестрысы, Вадим Эликрикның үзенең джаз оркестрысы белән. Һәм анда музыкантлар бик тә искитмәле. Бу шулай ук тагын бер хат татар музыкасының нинди югары дәрәҗәдә икәнлеген Югары дәрәҗәгә менә һәм инде яңалык китерә. Яңа сулыш социаль челтәрләрдә чыгарыла. Әлбәттә, танылган безнең инструменталистлар булгач, диме, һәрберсе шәхес бит аның. Аларга кирип карыйлар. Нинди музыка уйныйлар икән? Кайсы телдә җырлана бу? Бу һаман менә яңа адым. Менә нәрсәдә үзгәреш. Диме? Менә безнең без монда үзебез менә безнең җырларыбызны ничектер яңа сулыш кертеп, шундый аранжировкаларны үзгәртеп, диме, төп ниндидер ниләрен калдырып, моңын үзебезчә моңы бездән. Менә шулай итеп танытабыз. Әлбәттә бит инде ул төрле ниндидер платформаларда ишетәләр, аларны беләләр. Һәм без арттан калырга тиеш түгелбез. Һәм минемчә инде бу тагын бер кат безнең яшь буыныбызга шушы татар халык көйләрен, татар ретро әсәрләрен яшь буыннарга җиткерү ысулы, аларга тагын яңа сулыш өрү, аларны тагын да татар музыкасына игътибарларны юнәлтү. Минемчә бу фестиваль бик зур эш эшли. Шушы белән сүз барайын. Без теге шушы темага келсәк, балалар темасына ничек аларны тәрбияләргә татар музыкасы фестиваль ул тулысынча зауыклы музыкадан гына. Менә үзгәреш җиле фестиваленә репертуар барлаган вакытта сезнең фикер исәпкә алынамы? Бу турыда ни дисез? Һәрбер җырчы өчен аерым җыр тәкъдим ителә һәм аның тавышы өчен туры килсен өчен, аның тембрына туры килсен өчен, да Венера хатының эше бик тә зур, Венера Ганиеваның. Һәм ул һәрбер җырчыга шушы җырларны сайлап тәкъдим итәләр. Аннары соң ул җырлар аранжировкага китә, Мәскәүдә эшләнә, аннары соң монда килгәчтән соң тулы репетициялар башлана. Бер җыр эчендә генә, бер җыр өстендә генә ничә йөз кеше эшли. Үзеңә китерегез. Bir festivalini bir yıl. Bir yıl zor, bir yıl bu ювелир эш кебек чыннан да. Әлбәттә ювелир. Шуның өчен бу фестивальнең зауыгы бик зур. Димәк, сезгә берәр җыр тәкъдим иттеләр ди, һәм сез инде юк, бу җыр миңа бармый, мин бу җырны башкармыйм дип әйтә аласыз. Сайлау мөмкинлеге бармы сезнең? Менә монысы миңа якынрак дип мәсәлән. Әлбәттә. Ул бит җырчының күңел халәтеннән дә тора. Мәсәлән, менә ошамаса, син бармы менә кайсы Безгә ошамаса без аны җырлай алмыйбыз. җырлый да
алмаса Миңа каламы? калса, сез теләсә кайсы җырны җырлый аласыз. Әлбәттә җырлый алабыз. Ләкин Аны мичуан. күңелгә якын килә Күңелгә якын торган. бу. Күңелеңә ятып. Мәсәлән, әйтә аламы Алмаз, Илгизнең җыры матуррак, менә минем ул җырны җырлыйсы килгән, мин җырлыйм әле ул җырны. Минем җырысым килмәсә алмаса да. Ушулай дип карайбыз инде. Илена бар. Или киресенчә. Сайлану бар. Сайлану бара. Менә эшлибез, янабыз, иҗат итәбез бит инде, канәгатьсезлек хисе кичергән мизгелләр була кайчакта, шәхсән минем. Сездә буламы андый хис тойгылар һәм инде аның белән ничек көрәшәсез дип әйтәсе килә. Менә шушындый зур фестивальләрдән соң бәлки берәр нинди шундый негатив тойгы калганы бардыр күңелегездә. Ничегрәк чыгасыз бу ситуациядан? Негатив күбрәк нидән кала инде? Ул бетте икән. Репетициялар бетте. Ул менә бу фестивальгә гына бәйле түгел. Бушлык вакыты. Менә ниндидер зур премьера. Энергияңны тулысынча биреп бетерәсең дә, инде Икенче көн җитми теге шундый отдача, драйв. Менә Любой шундый. проекттан соң шулай. Һаман шулай ул. Әйе. Менә шул йөрисеңдә шул икенче көннән генә теге моңаеп, теге генә. Ий буенча әйләнеп йөрисең тегендә монда нәрсәдер эзләп. Юк инде, менә ха дигән бар. Күпмедер вакыттан соң тагын каядыр чакыралар, башка проектлар. Нәрсә эшләп йөрий башлыйсың. Нәрсә эшләп белмәгән шул таралган хәлләр ничек? Синең дә шулаймы? Минем дә шулай. Күрешеп бәлки ничектер сөйләшсәк теге бар күңел туламысың. Шулай да бер күрешеп аласың да сөйләшеп аласың. Репетициялар вакытында син бит бер зур гаиләгә әйләнәсең. Һәм әйтәләр ди коллега, әйме теге нишләргә белмибез. Әйдә бәлки берәр татарча солянка оештырып, концертлар белән йөреп керебез Татарстанда. Әйбәт булыр иде алай эшләсәләр. Менә шушындый ритмда, шундый режимда ел дәвамында эшләп булыр иде микән? Сезнең фикерне беләсе килә. Без шундый режимда эшләбез. Без бер проекттан икенче проектка күчеп барабыз. Мәсәлән, опера бетте, шунда ук башлана икенче концерт программасы. Яки параллель баралар. Башкача була алмый, чөнки җырчы кеше, иҗат кешесе ул башкача яши алмый. Ана гел җитми әлбәттә, без бит иҗат кешеләре. Рамил, иң авыры сезгә менә нәрсә булды менә шушы үзгәреш җилендә? Минемчә, иң авыры беренче фестивальдә чыгыш ясау. Яңа эстрада манерасында җырлау. Венера хатымны безнең белән әйтеп киттеләр, эшләде. Мәскәүдән коуч дибез бит инде, без вокал остазлары безнең белән эшләделәр. Миңа шул авыр иде. Бәлки кызыгы да шунда иде аның. Йолдызларда сәгать ничә икән? Бездә җирдә төнге 12. Ялгышамдыр күпне белмим беләм. Бар намусым халкым синеке. Җирдә мәгънә эзләп мин яшәдем. Еллардан еллар актылар. Гәүдәм кар урманга кергән саен. Җаным атылып чыкты яктыга. Кыркаслары китте диңгез буйларына, кыркаслары китте тезелеп. Син дә бәгърем китте, бик яман су итте, мин озатып калдым өзелеп. Син дә бәгърем китте, бик яман су итте, мин озатып калдым өзелеп. Карлы салкын кышта
Рерихның шундый сүзләре бар. Коточкыч хатирәләр белән Вагнерның музыкасына каршы чыккан, аны какофония дип атаган югары белемле кешеләрне искә алам. Һәр уңыш, һәр җиңү, кире кагу, мыскыллаулар кебек зур сынаулар аша узарга тиеш булу хәзер миңа көн кебек ачык диелгән. Менә сез килешәсезме әлеге сүзләр белән? Бүгенге көндә ул актуальмы? Сезгә моның белән очрашырга туры килгәне бармы? Минемчә яңалык бер кайчанда кул чабып, кызыл келәмнәр җәеп каршы алынмый. Ул һәр вакыт ниндидер каршылыкларга очрый һәм аны авторлар үзләре генә беләләрдер. Күпме көч сарыф ителгән, аны башта иҗат итер өчен, аннан соң инде аны сәхнәгә кую өчен, җиткерү өчен, гомумән тамашачыга аны күрсәтү мөмкинлеге өчен. Моңа әзер булып буламы соң? Менә гомумән шушы безнең өчен гениаль тыелган әйбергә, мәсәлән, сезнең өчен шундый кабул итсәләр, Һаман әзер булып торырга кирәк. Әзер булуда монда ышанырга кирәк беренче чиратта. Монда менә композитор үз әсәрен тудырганда ул аңа ышана башлый. Аннан соң аны иҗатчыларга күрсәтә, җырчылар әгәр дә кабул итә икән бу музыканы, алар шулай ук ышана башлый бу әсәргә. Менә шулай шундый кешеләр зур команда барлыкка килә. Әлбәттә, аннан соң режиссер өстәлә, дирижер өстәлә мәсәлән. Алар барысы да шулай ышана башлый. Бу әсәрнең куелачагына һәм ул булырга тиеш. Ул яңа әсәр булса да, менә безнең ягына шундый табадан гына төшкән, күптән түгел генә безнең зур вакыйга булды әлбәттә. Менә шул син биргән сорауларга мисал булып тора. Миләүшә Хәйруллинаның безнең яшь композиторыбызның Ковый Сәрвәр операсы куелды. Анда әлбәттә без менә бу этик тулыс күпчелеге безнең дусларыбызның да ул операда катнаштык барыбыз да. Эльза белән мин Ковый Сәрвәр операсын рольләрендә төп рольләрендә. Менә аның ничек башланып китте. Миләүшә яза башлаганда гына ул операны ул әлбәттә башта дә булса ария, ягъни дуэт күрә. Һәм ул дуэт барлыкка килә. Ул аны безгә күрсәтә. Без аны җырлап карыйбыз. Һәм инде ул менә безгә үзенең музыкасы белән без бик тә гашыйк булдык ул музыкага. Без аңа шул вакытта ышана башладык. Менә шушындый музыка булырга тиеш дип безнең татар дөньясында. Менә шу без ышандык ни дип. Шушы музыка безнең профессиональ музыкабызны, татар музыкасын тагы да югары башкычка күтәрәчәк. Һәм без шулай булсын дип безнең музыкабыз, татар музыкасы шундый югары дәрәҗәгә менсен дип ышана башладык ул музыкага. Әлбәттә ышандык. Һәм инде бу менә аннан соң дуслар кушылды, оркестр, дирижер, режиссер, бүтән команда барлыкка килгәчтән соң инде бик тә уңышлы итеп шушы премьер барлыкка килде. Әгәр дә менә шул дәрәҗәдә әзерләнеп, шулай менә чын күңелеңә биреп эшләгән шушы эшне салкынчарак кабул итсәләр, аңа әзер булып буламы? Ничек кабул итә? Критик ул һәр вакыт бар. Ул аннан берничек тә китеп булмый. Ул булырга тиеш тә ул. Критика булмаса без үсмибез дә бит. Аны без Дөрес критика. Ул пиар. Кем операны гомумән критикага бирә ала? Опера... Менә безнең татар критикларын әйтегез. Безнең бармы опера критиклары? Менә критиклар турында түгел әле монда, Артур. Хәтта тамашачы турында. Менә тамашачы мәсәлән, кайбер мәсәлән, бәлки шундый гади ритмга язылган җырга үлеп китергә мөмкин. Ә монда тынсыз гына утырырга мөмкин. Аңламыйча мәсәлән. Монда син әйткән гади генә ритмны һәм безгә гомумән бүлә белергә кирәк шоу-бизнесны һәм югары сәнгать. Алар икесе ике дөнья, икесе ике әйбер. Шуның өчен әгәр дә сез акча эшләп, җиңел музыка белән шөгыльләнәсегез килә икән, рәхим итегез шоу-бизнеска. Бит тамашачы бер үк. Юк, тамашачы, мин әйткәнемчә, тамашачы бүгенге көндә үзенә нинди музыка ошый, нинди музыка аңа әйтә, шуны сайлап ала һәм аны тыңлый. Көтү белән куып кертеп, Ковый Сәрвәргә барыгыз дип, гади халыкны уларга ошамый икән, уларны берничек тә сән көтәлмисең. Керәлми уларда. Ул үзенең яраткан концертына бара. Без бит аңа каршы килмибез. Без бары тик тәкъдим итүчеләр. Әлбәттә тамашачы үзе сайлап ала. Мин алса бер үк тамашачы эстрада концертларына һәм инде операда йөрергә сәләтледер, чөнки кайракта кайфның төрлегенә бара, ул үзе сайлый. Менә шуны аңларга кирәк. Тамашачы да аны аңларга тиеш. Минем Без әйтмибез, безне тыңлагыз, без иң әйбәтләре, безнең қолда, без алга дип. Мин әйтер идем, сезне тыңларга кирәк, һәр кешегә дә нигә юк. Һәр кеше баласына сезнең музыканы тыңлатыр
айтырга тиеш. Мин чын күңелдән әйтәм бу сүзләрне. Рәхмәт Синең Ясин. фикерең, менә аласыңмы? Шуңа шу айтам. Күпчелек фикер булса иде бу Зауыклы дуслар. Амин. Бу Biz безнең гомумән балалар монда өчен. җыелган менә артистларыбыз, дусларыбыз. Без гомумән шөгыльләнәбез беренче чиратта иҗат, сәнгать белән һәм зауыклы музыка белән. Һәм үзебезнең балаларыбызның да киләчәк буынны мин дә тәкъдим итер идем безнең менә караучы ата-аналарга да балаларыгызны зауыклы музыкага өйрәтегез. Акыллы кеше бер кашанда начар музыка тыңламый. Менә шундый нәтиҗәләр эшләгәнем бар. Акыллы булыгыз. Акыллы булыгыз. Мин музыка Акыллы тыңлабыз. кеше. Мин дә әйтәм, Кемнәрне "Син әйтеп нинди торам?" музыка тыңлыйсың?" Әгәр дә ул шундый икән, ул кеше белән сразу шул вакытта аңлашыла нинди кеше икән. Акыллы кешеме ул? Нинди Музыка нинди музыка тыңлауына карап кешегә характеристика биргән Мин шундый була. характеристикага, шундый нәтиҗә эшләдем. Тирән. Алайса сорау, алканат төркемен тыңлаган тамашачы акыллылык шкаласында нинди югары. Син моны кемгә бирәсең? Мин артыдан сорамакчы идем. Нинди җавап? Караңызлар, минем бик якын бер дустым бар, танышым бар, коллега белә ул турыда. Менә аның шундый әйткән сүзләре бар. Дахи әсәрләр күптән язылып беткән, калганнары бары тик начар копиялар гына дияргә ярата. Сез килешәсезме менә бу сүзләр белән? Начар гына копиялар түгел, яхшы копиялар да бар. Ну, Менә шул турыда булар сорамакчы. карасак та бит инде менә бөтен нинди булса да бийек мюзикллар үткән бит инде безнең име. Шул Весайская история, ул бит инде Ромео и Джульетта булай карасаң. Бөтен тарихын карап нисәң име. Шул уктагы нинди булса да көйләргә карасак та җиде нота бит ул. Җиде. Ничек теге аккорд артыннан аккорд ни кабатланмасын. Ул җиде нота гына. Әлбәттә син үзеңнекен кертәсең дә менә шундый Яңа кайдыр. Бүгенге көндә бик теге трендовый сүзләр. Шуңа шаккатабыз. Менә безнең язган, яңа чыккан композиторларыбыз, алар бит үзләреннән яңа әйбер алып киләләр. Әйдәгез авторлар турында сөйләшүебезне дәвам итик әле. Менә бүгенге көндә чын югары татар сәнгатен алга сөрүче авторлар, бармалар, кемнәр алар һәм инде 3 авторны атай аласызмы? Сезнең өчен, һәрберегез өчен 3ме, 5ме Топ дип әйтик инде, топ уйламыйча әйтә торганнар. автор. Иң беренче чиратта күз алдына килеп баса, ул да булса безнең заман әле без бу дәвергә эләккән Резда Хиярова, Илмир Низамов, Миләүшә Хәйруллина, Ильяс Камал. Бу үзедә аз түгелдер бу чыннан да булай карасаң, әйме? Түгел, аз да түгел. Композиторлар. Бүгенге көндә иҗат итүче һәм аларның әсәрләре куела һәм без ул әсәрләрне башкарабыз. Бу бит композиторлар, Либретто язучылар бар. зур әсәрләр иҗат итүче композиторлар. Алар җыр гына түгел, ә шундый крупная форма дип әйтәбез инде. Зур жанрда эшләүче, Иң авыр Югары сәнгать әсәрләре иҗат Югары итүчеләр. сәнгать Янында инде әсәрләре балет, иҗатчы. опера, ниндидер симфоник әсәрләр, орган өчен әсәрләр. У бик авыр жанр дип әйтер идек. Ә ничек уйлыйсың, Ирүзә, бу гомумән югары сәнгатьнең тар даирә өчен булуы бу табигыймы, әллә бу вакыт белән генә бәйлеме? Әлбәттә, бу бит инде композиторлар көн саен тумый. Беренчедән, икенчедән шундый зур жанрда, киң жанрда эшләүче композиторлар ул шулай ук бик аз. Мәсәлән, консерваториянең композитор бүлегенә дә ел саен бит 100 кешене алмыйлар. Анда 1-2 урын. Һәм шушы әле композитор укып бетергәч, ул зур композитор була аламы? Бу әле сорау. Әле үз юлын тапканчы, Үзенең почеркын тапканчы. Менә без Татарстанны гына карыйбыз. Кем монда иҗат итә? Безнең бит әле хайран композиторларыбыз бетереп, төрле ниндидер үзенең төбәкләренә китә. Бездә бит әле Казангалар гына укымый. Төбәкләрдән килеп укыйлар. Ни дигән дип әйтсәң дә, бу композиторларның булуы ул безнең тарихыбызга яңалык кертү. Чөнки ничек кенә әйтсәң дә, кайда гына булсаң да, безнең татар профессиональ музыкасының инде беренчеләрдән булып яңгыраган әсәрләре ул да булса Сәйдәшев, ул да булса Җиһанов, Рөстәм Яхин әсәрләре. Хансов Музафаров, Җәдәт Фәйзи һәм калганнар. Барыбер татар профессиональ музыкасының нигезе шушы профессиональ композиторларда тора. Һәм инде бүгенге көндә дә шушы татарның профессиональлык йөзен күрсәтүче булып
күрсәтүче булып, менә шушы композиторлар әсәр иҗат иткән әсәрләр торачак. Барыбер киләчәктә дә татар милләтенең нинди зур әсәрләре бар, нинди музыкасы бар татар милләтенең, барыбер шушы профессиональ композиторлар гына киләчәктә күрсәтәләчәк. Гомумән, Барыбер искә төшереп, шушыларның гына әсәрләрен һәм алар нинди дәрәҗәдә икән татар музыкасы, татар профессиональ музыкасы нинди дәрәҗәдә булган һәм булачак. Вакыт узып, тагы да аларның әһәмияте артачак дип әйтәсең килә инде. Шулай без аңлаячакбыз аны. Алар күрсәтәчәк. Татар милләтенең музыкасы үз-үзеннән нәрсә күрсәтә. Менә авторларга сүз катканбыз икән, Алмаз, сиңа мөрәҗәгать итәсе килә. Син бит үзең дә көйләр иҗат итәсең әйеме? Нинди жанрда һәм инде үзең өчен язасыңмы, әллә инде кемнәргәдер бүләк итеп, яисә сатып биргән көйләрең дә бармы? Әйт әле. Мин сүзләр язмыйм, көй генә. Көйләр. Көйләр генә булай үземә генә. Киләсе, может, елларда чыгарырмын, ала бирсә, белмим әле. Коллегаларың беләләр идеме синең көйләр язганыңны? Мин менә беренче Ул җыр менә Мәйдан каналында бар, синең шәүләң дигән җыр. Башка җирдә ул юк. Гомумән, сезгә шул сорауны бирәсем килә. Сез бит эстрада җырларында башкарасыз, шулай бит. Менә үзегезгә авторлар сайлау, менә хит табу кыенмы сезнең өчен? Мин менә үзем, мәсәлән, күпчелек эшлим халык җырларын, эстрадный аранжировка белән. Күбрәк шулай итеп башкарам җырларны. Иң яхшылар инде язылган дип әйтәсең килә синең. Авторлар эзләп торасы юк. Яхшы шундый гениаль әсәрләр Үзем яратам мин просто. Менә Күңелеңә халык якын. җырларын, күңелгә якын күбрәк. Авторлар белән эшләү гомумән ул аерым бер кызыклы шушындый иҗатчан процесс. Чөнки синең тавышыңа, синең җырлау стиленә, синең Образыңа. турылышы образыңа инде кем язала? Бары тик профессиональ композиторлар гына. Һәм шул вакытта әле ул җырчының тавышы шушындый зур булса, ул инде киң диапазонда булса, ул әлбәттә андый тирән җырларны инде зур профессионаллар гына яза алалар. Бу пазл кебек шулай бит. Кешеләрнең туры килүе, тәңгәл килүе кирәк. Шулай һәрбер җыр ул шулай булырга да тиеш, индивидуаль була башларга тиеш. Чөнки Бу шул вакытта гына чын менә шушындый иҗат. Бер көнлек, шул вакытта гына ул 3 көнлек җырга әйләнми. Шул вакытта ул тулысынча гасырлар аша үтә торган җыр булып кала. Җырны бит 3 кеше иҗат итә. Ул сүзләр авторы, композитор һәм башкаручы. Башкаручы үзенең тавыш тембры белән, үзенең хис тойгылары белән шулай ук җырга үзенең матурлыгын, үзенең бизәлешен кертә. Шуңа күрә монда 3 кешенең бердәм булып иҗат итүе төп фактор. Һәм аранжировка дип әйтер инде. Аранжировкада, төрлечә туа ул. Аранжировкадан да күбәйбер тора. Кайсы вакытта менә шагыйрьнең менә шигыреннән чыга менә бөтен теге күңел. Җыр уңышлы булсын өчен бу факторлар барысы да туры килергә тиеш. Беренчедән сүзләреннән башлап, ул сүзләр җырчыга туры килергә тиеш, яшенә туры килергә тиеш. Шулайса безнең яшь кызлар үтте гомерем сине көтеп, мәсәлән, шундый пример мисаллар барайм. Андый җырлар булырга тиеш. Шул вакытта музыкасы, уларның тавышына туры киләме? Аннарысын ул идея, аранжировка идеясы шушы җырчының үзенең башында турырга тиеш. Ул аранжировщик белән аерым утырым вакыт сузмыйча, ашыкмыйча эшләргә тиеш. Менә шундый бер гыйбарә бар, клиент һәр вакыт хаклы дигән. Бераз гына безнең кысаларга кертеп, тамашачы һәр вакыт хаклы дип әйтә алабызмы? Мәсәлән, тамашачы сораган рухи азыклыгын гына бирү кирәкме, яисә үзе бераз гына тәрбияләргә тиешме җырчы кеше? Тамашачы үзе сайлап ала, бу мөмкиндә үзенә нәрсә кирәк. Сез бары тик тәкъдим итәсез тамашачыларга. Без рушен кешеләр проводниклар. Менә бездә менә шундый җыр бар. Менә без җырлыйбыз, менә безгә менә шул ошый. Менә үземә башкаручы буларак, менә мин шундый стильдә җырларга яратам. Да, ие. Менә мин сезгә тәкъдим итәм. Ягъни мәсәлән, сез инде тамашачыга менә мондый җырлар кирәк әле дип, аларның ихтияҗына чыгып кына җырлар үзегезгә итеп алай булса, ул пародиягә әйләнә. Алай булса, мәсәлән, мисалга китерсәк, салават җыры. Салават җырын
менә миндә шундый җыр яздырам әле, менә шундый җыр кирәк, менә шушы җырны Салаватныкы уңышлы булды бит, миңа да шундый җыр яздырырга кирәк. Әмма бит син ул шундый җырны чыгаргачтан соң, син бит үзеңнең җырны тәкъдим итмисең, син тәкъдим итәсең Салават кебек стильдә, һәм менә әле башкаруында синең Салават кебек бара җырларга Андыйлар бар бит. Алар в основном шулар. Мин шуңа әйтәсем килә, башланган, менә башлап килүче җырчыларга да изләгез үзегезнең йөзегезне. Бер кайчан да кабатларга тырышмагыз. Кабатлау ул бернинди дә яхшылыкка китерми. Бер көннәдән бер көнне сәхнәдә берәр җырчы егет чыгып Артур Исламовка ошатып җырлый башласа, Артур, сез сөйнерсезме, әллә инде киресен, кирәк түгел инде бу дип уйлап Бу мөмкин түгел ди. Мин бу вакытта нәрсә әйтәләм? Ул бит ул җырчы, димәк, минем иҗатым белән кызыксына, ул минем иҗатымга бәлки гашыйктыр. Һәм ул миңа ошатып җырларга тырыша. Сезгә рәхәтлек хисләр Мин аңа тәкъдим итер идем, шушы миңа ошатып җырлаган манераның үз манерасын табырга. Мин тамашачыга темасына әйтәсем килә. Тамашачы күпме кеше шул хәтле фикер була бит инде ул. Һәрберсенә ошап булмый. Кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Ошаган дигән чакта да без бит барыбер менә тәрбияләгәндә, укыганда кемнедер тыңлап, барыбер өйрәнәсең. Аннары вакыт белән генә әлбәттә син теге. Менә без көллияттә дә укыганда төрле җырчыларны тыңлаган идек. Мин Хайдар Бигичев та теге карап тәрбияләнгән кеше име, аның шикелле ничек ала икән ул тыннарын, ничек менә шулай итеп тавыш чыгара икән дип карап утырган чакта, әкрен генә укыган чакта, бөтен өйрәнгән чакта, бөтен нәрсәне шуны үзенчә итә башлыйсың. Чөнки менә якын ул. Менә минем тавышка якын, менә шундый булырга тиешмен дип нитәсеңез. Уең белән, ләкин тавышың белән, җаның белән син үзеңне чыгарга тиеш. Әлбәттә үзеңнең юлыңны табу 1-2 көндә Түгел ул. реаль түгел, аңа еллар уза, ләкин ул юл тик синең үзеңнең йөзеңне табырга мөмкинчелек бирә. Менә әз генә хыялланып алыйк әле күзләрне йомаласыз. Менә сез үзегезнең хыял концертында Сезнең менә бөтен мөмкинлекләре бар, нәрсә телисез, менә ул хыялларыгыз тормышка ашты. Ул нинди концерт булыр икән? Шуны тасвирлап бирегез әле. Бәлки һәрберегез өстәр ниндидер өлешен менә кем берегез башлый икән. Һәрбер кешенең төрлечә Ну, әйдә булачак. синекен әйтә башлай икән. Ниндирәк синең? Сәхнә тулы ут менә. Бу беренчедән. Сәхнә тулы ут. Ул Казандамы башлый гали шуннан? Казанда әлбәттә. Ушак яна сәхнә. Ушак яна. Яңа концертлар залындамы ул Казанда? Менә әйдәгез хыялланып. Залында кайсы концерт залы икән дә әйтеп булмый. Ләкин концерт залы юк. Анда концерт юктыр әле. Бәлки Казаньякта җыясым киләдер хыялымда. Менә әлбәттә Belki ул булыр яңа музыка, театр, әйме, безнең Алла берсе ошалачак. Әйбәт. Шул бина булырдыр инде. Зур оркестр, Яңа технологиялар. әйе, яңа технологиялар. 3D концерт. 3D концерт. Минем хыялым 3D спектакль куярга. Ул концерт кына түгел, концерт спектакль. Концерт спектакль опера балетында, театрында 3D спектакль куясым килә. Без әлегә менә көлеп утырабыз, әйме? Шуннан да берничә елдан карап торырсыз. Бәлки режиссерлар, продюсерлар хәзер сезне ишетеп торадыр, дуслар. Ничә без көлеп кенә әйтәбез аны. Җайлап кына әйе безнең бу идеяларны. Минем идеяны урлашаклар. Ничен, бәлки сиңа шуны оештырырлар да. Без сезгә әлбәттә бу хыялларны барсына тормышка ашуын телибез. Һәм әгәр дә без хыялланган бу икән инде, тагын безнең бер сорау бар, бик кызыксындыра торган. Шундый бер мөмкинчелек бирелсә сезгә, бер татар җырын башкару мөмкинчелеге бар. Тик бер генә җыр. Нинди җыр булыр иде ул сезнең өчен? Әйдә тиз генә фикер йөртәбез. Уйламыйчы, менә ул тиз генә иң беренче башыгызга килгән Минем әйтик. сагышлы җыр. Бәлки ул инопланетяннар белән очрашкан, сезгә менә бер генә татар җырын башкарырга кирәк. Әлдә син бар Татар дөньяда. халык җыры, Нинди җыр? Сак Марсу. Минем Әлүки. Әлүки, әйбәт. Артур сезнеке? 160 Шәп. Айгөл, сез әйттегез бит әйеме? Әйе, мин Рамил әфәнде. Бабаңның яраткан җыры Олы юлның тузаны. Көчле. Минем давай әниемнең яраткан җыры тоже иң яратып җырлыймын. Керим әле орманнарга.
Бу тулы бер плейлист миңа калса, Ринат, дуслар, исегездә калдырыгыз, язып барыгыз әлеге җырларны. Чыннан да бу безнең татар халкыбызның шундый милли җәүһәрләре дип әйтергә кирәк. Дуслар, сезгә шушы милли җәүһәрләребезне киләчәк буынга тапшыруда уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт Ак сезгә. юл, ак юл сезгә. Ә сезнең белән саубуллашабыз. Студияда булды кунак бит шоу тапшыруы Венера Аитова һәм Ринат Галәскәр. Очрашканга кадәр. Сау булыгыз. булыгыз. Сөюімні жеткірердей сөзлер болса, сенің янда тек бір генә тамам тоса, мен дүнияға ваз кешерге әзір шуңа, белгісізлік ғазабынан жаным туңа. Мәхәббәтем татлы газап